Узган җомгада энергетик мәдәният сараенда җирле үзидарә көненә багышланган тантаналы чара узды. Анда район башлыгы Разиф Кәримов катнашты. Аңа кадәр кунаклар музей хезмәткәрләренең җирле үзидарә көненә багышлап әзерләгән күргәзмәсе белән танышты. Намуслы, ихлас, кеше язмышына битараф булмаган, итәгатьле, халык мәнфәгатьләрен яклаган муниципаль хезмәткәрләр район үсешендә уңышның төп нигезе булдылар һәм булачаклар. Бу бәйрәм көнендә сезгә югары һөнәри осталыгыгыз, эшкә билгәнлегегез һәм аңа җавап итеп каравыгыз өчен зур рәхмәт белдерәм, ди Разиф Кәримов. Чыннан да җирле үзидарә халыкка иң якын торган хакимият структурасы һәм аның кешеләр белән дөрес мөнәсәбәте җәмгыятьнең кәефенә дә уңай йогынты ясый. Гражданнар нәкъ менә җирле үзидарә органнары аша җирле әһәмиятле мәсьәләләрне хәл итүдә катнашалар. Нәкъ менә шундый сыйфатлары өчен тантаналы чарада 300 артык кеше төрле бүләкләргә лаек булды. Тантана балалар музыка мәктәбе һәм энергетик мәдәният сарай коллективлары чыгышлары белән үрелеп барды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.